Безнең бүгенге тема кыскача, менә Алтын Урданың кыскача тарихи сәяси тарихына багышланган була. Һәм моннан тыш без канцелярия культурасы турында сүз алып барабыз. Менә Алтын Урдада ничек итеп эш кагазьләре алып барылган һәм менә шушы дәүләт ничек итеп идарә ителгән. Менә Әскәр әфәнде үтенече буенча беренче чиратта менә сәяси тарихка игътибар итәргә кушкан иде. Һәм шулай итеп без кыскача гына Алтын Урданың Алтын Урданың сәяси тарихын карап узырбыз хәзер. Сез белгәнегезчә инде Алтын Урда безнең Алтын Урдага 1207-208 елларда нигез салына. Без бу вакыйгалар турында сүз алып бардык инде. Менә 1207 елда Чыңгыз хан үзенең улы җитәкчелеге астында урман халкын яуларга һәм буйсындырырга җибәрә, һәм менә Жучи аның улы бу эшне уңышлы гына башкара. Бу эшне башкарганнан соң бу җирләрне Чыңгыз хан үзенең улына бүләк итеп бирә, бүләк итеп тапшыра. Менә шушы Жучи улысының беренче адымы була дип әйтсәк тә була. Икенче этап ул 1224 ел белән бәйле. Белгәнегезчә 1224 елда Чыңгыз хан Хорезмшах дәүләтен яулап ала һәм менә үз биләмәләрен үзенең уллары арасында бүлә. Менә шушы биләмәләрнең көнбатыш өлеше Иртештән алып Ерак көнбатышка кадәр дип әйтсәк тә була. Бу җирләр Жучи елысына керә. Бу менә чираттагы вакыйга, төп вакыйга. Аннан соң чираттагы вакыйга монголларның бийек көнбатыш походы белән бәйле. 1200 моңа кадәр вакыйгаларны да бераз әйтеп узсам ярый. 1227 елда безнең нинди зур вакыйга була Монгол империясе тарихында? 1227 ел. Безнең Чыңгыз хан вафат була. Менә шы Тангут походы вакытында ул вафат була. Менә аның улы Жучи аңа кадәр 6 ай менә безнең ул февраль-март айларында вафат була Жучи. Әтисенең үлер менә 6 ай кала ул вафат була. Менә Жучи үлгәннән соң аның җирләре бабасы тарафыннан Жучиның икенче улына бирелә. Ул Батый була. Аны сез беләсездер инде. Менә шы Жучи елысының башлыгы булып Батый билгеләнә. Аннан соң 1229 елда Кырылтай була. Менә шы Кырылтайда бийек кахан итеп безнең Үгәдәй сайлана. Һәм менә Үгәдәй аның инесе, аның абыйсы Чагатай, алар бергәләп Жучи ылысы җирләрен бераз чиклиләр. Чөнки алар уйлавынча менә Жучи ылысының бигрәк тә күп биләмәләре. Менә аннан соң менә шушы чикләүләрне бераз ничек дип, в качестве компенсации дип әйтсәк, менә көнбатыш походы нәтиҗәсендә яңа җирләр бу Жучи елысына керергә тиеш була. 1229 һәм 1232 елларда Батый гаскәрләре Кыпчакларга һәм Болгар иленә һөҗүм итәләр, ләкин аларның походлары әллә ни уңышлы булмый. Менә ахыргы чиктә Монгол империясе Каханы аңлый ки,
менә бу айырым бер олысның гаскәрләре белән бу җирләрне гаскәрләре белән генә бу җирләрне яулап алып булмавы турында алар аңлыйлар. Һәм нәтиҗәдә 1235 елда яңадан Кырылтай җыела. Менә шу Кырылтайда яңа карар кабул ителә. Менә шушы карар нигезендә Бөек Көнбатыш походы башлана. Ул поход 1236 елда башлана, 36 елда һәм 1241 елга кадәр дәвам итә. 1241 елның декабрендә ул тамамлана. Сез инде хәтерлисездер, ни сәбәпле бу поход тамамлана, ни эшләп монголлар алга таба, әйтик, Франция җирләренә бармыйлар, ни сәбәпле? Беренче чиратта үгәдәй үлү белән бәйле була бу хәл. Менә Батый, чөнки менә шушы үгәдәйнең төп варисы булып, аның улы Гуюк санала. Гуюк белән Батый арасында зур каршылыклар була. Аларның арасында шундый бер зур нәфрәт була. Алар бер-берсен яратып бетермиләр. Һәм Батый аңлый, әгәр дә ул әйләнеп теге Идел буйларына кайтмый икән, үз җирләрен, биләмәләрен җакламый икән, һәм кабат аның алысының җирләрен тартып алырга мөмкиннәр. Моннан тыш ул үз хакимиятен дә югалтырга мөмкин. Шул сәбәпле ул әйләнеп кайтырга мәҗбүр була. Һәм 1242 елда ул Идел буйларына әйләнеп кайта, белгәнегезчә Болгар тирәсендә төпләнә ул башта. Менә бу Алтын Урданың формалашуында чираттагы бер этап була. Күрәсез, без берничә датаны китердек. Ул 1207, аннан соң 1224, аннан соң чираттагы төп дата, төп вакыйга ул 1236 һәм 241 еллар. Менә шу Көнбатыш походы нәтиҗәсендә Жучи олысының җирләре күпкә зурая, күпкә арта. Һәм менә шушы җирләрдә хакимиятны урнаштырырга кирәк була. Һәм менә Батый ул күп кенә тырышлыклар куя бу юнәлештә, һәм бу эшне уңышлы итеп башкара. Аннан соң шуны да әйтергә кирәк, Батый ул менә Алтын Урданың нигезләүчеләрнең берсе була. Шын мәгънәдә Алтын Урда дәүләтенә яки Жучи олысына нигез салучы Батый дип исәпләнә. Һәм ләкин ул менә шушы елларны аның идарә итү елларында, әйтик, ул 1227 һәм 1256 еллар безнең 1227, кайбер тарихчылар 1229 дип яза, һәм 1056 елларда ул идарә итә. Менә ул идарә иткән елларда Алтын Урда Монгол империясының бер өлеше дип исәпләнә. Һәм ул бик монгол каханының хакимиятен таный. Ләкин менә 1246 елда Монгол империясының бик каханы итеп Гуюк сайлана. Без Гуюк белән Батый мөнәсәбәтләре турында сүз алып бардык инде. Һәм менә шушы каршылык, менә шу нәфрәт ахыргы чиктә сугышка китерә алган, ләкин вакыйгалар сугышка кадәр барып җитми. Чөнки 1248 елда безнең Гуюк вафат була. Һәм Монгол империясында чираттагы сырау килеп туа, кем чираттагы кахан була. Һәм монда инде Бату үзенең барлык тырышлыгын куя, чөнки ул менә Алтын Рух нәселендә ака булып санала, ага дип әйтсәк тә татарча, иң олы вәкиле була. Менә иң олы вәкиле буларак беренче чиратта монголлар тәхетне аңа тәкъдим итәләр, ләкин ул менә баш тарта.
Улы яш буенчамы или шул Юк, яшы ягыннан. Әйме, и менә шу нәселдә иң олы вәкил була. Аннан соң ул Толуй, чөнки менә ул Шыңгысханның кече улы белән бик яхшы мөнәсәбәтләрдә була. Әйме, ул нинди карашка ия була. Ул менә Толуйның олы улы Мөнке булуын тели, менә бик каһан булуын тели. Аның белән Саркоктани бегида ризалаша. Ул Толуйның шул бигрәк тә шундый атаклы, шул билгеле бер хатын була бу Монгол империясында. Бу хатынның барлык уллары диярлек бийек шәхесләр. Менә әйтик, алар арасында Мөнке, Монгол империясының бийек каханы, аннан соң Хулагу, ул менә аерым бер алысны нигезли Иран җирлегендә. Моннан тыш Хубилай, ул менә Юань империясына нигез сала, менә Китай җирләрендә. Аннан соң Арык-Буга. Арык-Буга ул да менә шушы Монгол империясының каханы булып тора бер ара. Ләкин Хубилай белән каршылыклар барлыкка килә һәм нәтиҗәдә ул үз тәхтен югалта. Күрәсез, менә 4 улы, барысы да билгеле шәхес була, шундый зур сәясәтчеләр буларак билгеле булалар. Һәм менә Баты булышлыгы белән, тырышлыгы белән алар менә Үгедей нәселен бераз кысрыклыйлар. Чөнки менә Гуюк ул бит Үгедейнең олы улы, әйме? Һәм менә Монгол империясының тәхетенә Баты тырышлыгы белән Мөнке утыртыла. Мөнке, мин русча язам инде. Мөнке. Булар Толуйның уллары. Бу Толуйның уллары, Мөнке Толуйның улы була. Һәм алар менә бергәләшеп идарә итәләр. Алар менә бу вакытны дустана мөнәсәбәттә булалар. Әлбәттә Баты Мөнкенең истинлеген таный. Чөнки ул Шыңгысхан кануннарына каршы килергә теләми. Менә аннан соң монда алга таба ничек итеп вакыйгалар 1256 елда безнең Баты үлеп китә, әйме? Баты үлә һәм аның варисы итеп Сартак сайлана. Сартак ул аның улы, Батыйның улы. Менә монда хәзер слайдка да китерик, менә сезгә җиңелрәк булсын өчен. Сартак сайлана һәм менә шушы Сартакны Мөнке билгеләп куя, әйме? Ул Мөнке ризалыгы белән Алтын Урда яки Жүши олысы хан дип әйтү дөрес булмас. Жүши олысының җитәкчесе була, әйме? Ләкин ул озак идарә итә алмый, чөнки ул менә ул Монгол империясында булган вакытта аның агасы Бәрке, ул Батыйның энесе, Бәрке ул да бик билгеле шәхес була, ул Көнбатыш походында катнаша, ул менә Мөнкене алтын Монгол империясының тәхетенә утыртуда катнаша, бик актив кеше була, булдыклы шәхес. Һәм менә ул тәхетне үз кулына төшермәкче була. Һәм нәтиҗәдә Сартак Монгол империясыннан кайтканда аны үтерәләр. Бәлки аны агулап үтерәләрдер. Менә Бәркәнең тарафдарлары. Менә Сартак үлгәннән соң Мөнке Алтын Урданың яки Жүши олысының җитәкчесе итеп аның Сартакның улын Улахчины билгели. Ләкин Улахчи ул кичкенә бала була һәм әлбәттә инде идарә итә алмый. Аның урнына аның әбисе Баракчин хатун идарә итәргә тиеш була. Ләкин менә Алтын Урданың
менә шу кыдрәтле нәсел вәкилләре аны танымый һәм ахыргы чиктә Алтын Урда тәхетенә Бәркә утыра. 1257 елда була бу хәл. Ул менә якынча 10 ел дәвамында идарә итә Алтын Урда җирләре белән. Билгеле булганча бу җитәкче ул ислам динендә була, ул мөселман. Монда чыганаклар төрлечә аңлата, ничек итеп, кайчан ул ислам динен кабул иткән. Беренче караш буенча ул кечкенәдән үк мөселман мөхитендә тәрбияләнгән. Башка фикер буенча ул инде олы яшьтә ислам динен кабул итә. Менә аны шуны да әйтергә кирәк, аның әнисе Хорезм шахның олы кызы була. Менә Мөхәммәд Салтанның олы кызы. Һәм әлбәттә инде ул менә кайбер чыганакларда хәтта әйтелә, жучи имештер, менә шушы бала мөселман хатын-кызыннан туу сәбәпле аны менә шул мөселман мөхитендә тәрбияли. Кайбер тарихчылар фикеренчә ул теге мәдрәсәдә дә укып ала бер ара. Белмим, бу дөреслеккә туры киләме, төгәл генә әйтергә авыр. Менә шушы Бәркә ул жучи олысын мөстәкыйль дәүләт итергә омтыла. Әйеме, ул менә шу мөстәкыйльлек юнәлешендә чираттагы бер адым ясый. Әйеме, ул менә Бәркә дәверендә Алтын Урда җирләрендә яңа тәңкәләр бастырыла башлый. Менә бу тәңкәләрдә соңгы билгеле халифның, билгеле иң менә шундый көчле Багдад халифының исеме сугыла, Насирлиддин. Әйеме, бу мөстәкыйльлеккә омтылышның бер чагылышы булып тора. Моннан тыш Бәркә мөстәкыйль тышкы сәясәт алып бара. Бу менә Монгол империясының бердәмлегенә туры килми. Нәрсә белән бу вакыйгалар сәбәпле? Беренче чиратта Хулагу яулары белән бәйле. Чөнки 1256 елда Батый хан, Батый белән, яки аны кайбер чыганаклар Саин хан дип атый, әйеме? Батый үлү белән Мөнке дип әйтсәң инде, ул үзенең энесен Хулагуны Багдад халифлеге җирләрен яулап алырга җибәрә. Монда инде менә Хулагу һәм жучи вәкилләре, нәселе вәкилләре арасында зур гына каршылыклар барлыкка килә. Нәтиҗәдә бу күп еллык сугышларга китерә. Чөнки менә шушы Кавказ арты җирләре алар Чингисхан васиятнамәсе буенча жучи олысына керергә тиеш булган. Хулагу менә шу җирләрне яулап алгач, бу җирләрне жучига бирергә теләми. Моннан тыш менә шушы яуларда жучи олысының гаскәрләре дә катнашкан. Чөнки бу гомум монгол яу булган. Сез белгәнегезчә, менә монголлар теге яңа җирләрне яулаганда һәрбер олысының вәкилләре катнашырга тиеш булган. Әлбәттә инде бу гомум монгол поход булу сәбәпле анда менә жучи олысының гаскәрләре дә катнашкан. Менә шу гаскәрләр катнашу сәбәпле жучи Хулагу менә шу яулардан соң өлеш чыгарырга тиеш булган. Әйеме, ләкин ул менә өлеш чыгарырга теләми. Моннан тыш сез бәлки сезгә сөйләгәннәрдер, ул менә Багдадны яулап алгач, менә Багдад халифының барлык байлыкларын үз кулына төшерә. Әйеме, ул бит гасырлар буенча җыелган байлык, әйеме?
Һәм алар менә кызыклы гына ул чыганакларда кызык мәгълүмат бар, ничек итеп ул менә хәлифтән бу серне чыгара, һәм ахыргы чиктә хәлиф әйтеп бирә, кайсы җирдә менә шу байлыклар яшерелгән турында әйтә, аннары ахыргы чиктә анарга монголлар сорау бирәләр, ни өчен менә син шу байлыкларны кулланмадың безгә каршы торыр өчен дип, һәм аны шунда бикләп калдыралар, һәм менә күрәсең, синең саранлыгың, менә, то есть твоя жадность тебя погубила, в конечном итоге. Шулай итеп, менә моннан тыш өченче сәбәп, бу беренче сәбәп әйттем, ул менә Чыңгыз хан васиятнамәсе буенча бу җирләр Жучига эләгергә тиеш була. Икенче сәбәп, ул менә Хулагу бу байлыкларның өлешен чыгарырга теләми. Өченче сәбәп, ул менә шушы Кавказ арты җирләре аша Бик Ефәк юлының Бик Ефәк юлы үткән була. Әлбәттә инде, әгәр дә сез бу юлларны контроль астында тотасыз икән, сезнең кулыгызда зур гына табыш булачак. Моны бәлки бик яхшы аңлаган һәм ахыргы чиктә менә шу каршылыклар сугышка китерә. Бу сугышлар озак еллар дәвам итә. Аны ничектер теге столетняя война, 100 еллык сугыш дип атап та була. Ул теге айрым перерывлар белән 19-нчы гасырның урталарына кадәр дәвам итә. Һәм тулайым әйткәндә Жучи ылысымында әллә ни зур уңышларга ирешә алмый, һәм була бер ара, әйтик, бер ара менә шу Кавказ арты җирләрен Азәрбайҗанны яулап алар, ләкин озакка бармый бу хәл. Менә шулай итеп, бәлки моннан тыш Мәмлүк Мисыры белән багланышлар урнаштыра, чөнки мәмлүкләр белән Жучи арасында уртаклык була. Ни өчен уртаклык? Менә шунарга да игътибар итәргә кирәк, бәлки мусульман буларак ул менә Хулагуны нәрсәдә гаепли, хәлифәне үтерүдә гаепли. Чөнки ул мусульман, хәлиф, сез беләсез, кем ул мусульманнар өчен, һәм менә шушы тагын бер сәбәп. Ул чөнки менә хәлифне үтергән, һәм алар менә Мәмлүк Мисыры белән дустана мөнәсәбәтләр урнаштыралар. Башта инициатива мәмлүкләр Бейбарс тарафыннан башлана, һәм менә шушы мөнәсәбәтләр күп еллар дәвам итә. Алтын Урда һәм мәмлүкләр Мисыры арасында. Менә алар Бәркә хан, Бәркә идарәсе вакытында урнаштырыла. Бәркә үлгәннән соң ул 1267 елда вафат була. Алтын Урда тәхетенә Мәңге Тимер утыра, һәм Мәңге Тимер, һәм менә шушы хан, аны хан дип атасак була, чөнки ул үзен инде хан дип атый башлый, чөнки үз исеменнән ярлыклар тапшыра, моннан тыш үз исеме белән тәңкәләр суга башлый Алтын Урдада. Аннан соң сез Илнур Мидхәтович белән өйрәнгәнсездер инде, 1269 елда Талас корылтайы уздырыла, һәм менә шу корылтай нәтиҗәсендә инде Алтын Урда бөтенләй мөстәкыйль дәүләткә әверелә дип әйтсәк тә була. Һәм Мәңге Тимер ул Бәркә белән ул мусульман булмый, ул теге мәҗүси, һәм Тәңрегә табына, аның ата-бабалары кебек, ләкин ул менә нинди дә булса да
теге башка диннәрне кысрыкламый, әлбәттә. Мәңге Тимер дәверендә мөселман сәүдәгәрләре үз көчен арттыра һәм үзенең тәэсирен арттыра, һәм ләкин монда ләни зур каршылыклар булмый. Аның Мәңге Тимер үлгәннән соң Алтын Урда тәхтенә Тода Мингу утыра. Ул озак идарә итми, күрәсез, 5 ел, ни бары 5 ел. Чөнки тора бара ул менә теге сәяси эшләр, ул әллә ни сәяси эшләр белән күрәсен кызыксынмый. 1283 елда ул ислам динен кабул итә һәм дин белән мавыга башлый. Һәм шундый теге диндар кешегә әверелә ахыргы чиктә. Һәм 1287 елда ул Алтын Урда тәхтеннән баш тарта һәм үзенең гомерен, барлык булган гомерен теге дингә багышлый. Бу шундый бер кызыклы вакыйга. Ләкин 1289 елда ул вафат була. Бәлки аны Тулабуга тарафдарлары, бәлки Тулабуга әмере буенча ул үтереләдер. Шундый фикердә бар. Аннан соң Алтын Урда тәхтенә Тулабуга утыра. Ул менә 4 ел идарә итә безнең. Аннан соң Алтын Урда тәхтенә Такта килә. Менә шушы соңгы эш хан турында әйткәндә, шуны ассызыкларга кирәк. Алар барысы да нагай тырышлыгы белән Алтын Урда тәхтенә утыралар. Ул менә нагай, аны Бәкләрбәк була. Ул инде Мәңге Тимер дәверендә, Бәркә дәверендә күтәрелеш ала. Һәм ул үзенең теге походлары белән билгеле. Алар әллә ни уңышлы булмаса да, ләкин менә Бәркә хан идарә итү дәверендә ул бер билгеле шәхес була. Ләкин Мәңге Тимер заманында ул үзенең көч-куәтен бераз киметә һәм Мәңге Тимер үлгәннән соң ул киридән менә Алтын Урдада барган барлык сәяси вакыйгаларга ул нык тәэсир итә башлый. Һәм менә шу Тода Мингу, Тулабуга һәм Такта ханнары, кабатлап әйтәм, нагай тырышлыгы белән Алтын Урда тәхтенә утыралар. Менә әйтик, Тулабуга ул әлбәттә бу хәл белән риза булмый. Ул менә нагайның хакимияте, ул нагайның тәэсиреннән арынмакчы була, ләкин ахыргы чиктә нагай тырышлыгы белән аны үтерәләр. Әйеме? Ул менә нагай Токта белән сөйләшүләр алып бара башлый һәм Токтаны Тулабуга каршы куя һәм ахыргы чиктә Токта әмере буенча Тулабуга һәм аның өнеләре үтерелә. Һәм 1291 елда Алтын Урда тәхтенә Токта утыра. Нагай уйлавынча ул Токта аңа тыңлаучан бер хан булырга тиеш була, ләкин Токтада мөстәкыйль сәясәтне алып бармакчы була. Ахыргы чиктә Нагай белән Токта арасында кабат шундый зур каршылыклар барлыкка килә һәм менә шу каршылыклар нәтиҗәдә бәрелешкә китерәләр. Сугыш була барлыкка килә менә шу ике сәясәтче арасында һәм нәтиҗәдә Нагай җиңелә. 1299 елда аны рус гаскәре үтерә. Теге Нагай үтенеп сораса да, әйеме, ләкин рус гаскәре аны тыңламый һәм үтерә. Ул менә Нагай ул рус гаскәренең кулына эләгә һәм әлбәттә Нагай аңа җиткерә кем булганын. Мин Нагай дип әйтә, ләкин урыс гаскәре аны тыңламый һәм үтерә. Аннан соң инде менә Токтан
инде әмер бирә, менә шу рус гаскәрен табырга һәм аны җәзага тартырга. Әйме. Чөнки монгол кануннары буенча гади кара халык ул бер кайчанда менә теге атаклы билгеле нәсел вәкилләренә кул күтәрергә тиеш булмый. Чөнки менә Чингис хан белгәнегезчә ул гади халык турында әллә ни уйланмаган. Теге менә монгол халкы аның идарә итү елларында теге яхшы тыныч гомер яшәеш алып барган дип әйтергә авыр. Әйме. Чөнки аның төп максаты ул менә теге ак сөякләрнең мәнфәгатен беренче чиратта кайгырту. Әйме. Шулай итеп тақта нагайны юк итә. Аннан соң ул аның уллары белән дә көрәш алып бара, ләкин ахыргы чиктә җиңеп чыга. Җиңеп чыкканнан соң ул Алтын Урда җирләрендә тотрыклык урнаштыра, реформалар үткәрә һәм үзенең хакимиятен ныгыта. Нәтиҗәдә менә шушы тактаның сәясәте үзбәк заманында булган чәчәк атуның нигезе була. Әйме. Әгәр дә менә шу такта шушы реформаларны үткәрмәгән булса, бәлки үзбәк хан шундый зур уңышларга ирешә алмаган булыр иде. Әйме. Һәм безнең чираттагы Алтын Урданың үсешендә чираттагы чир ул Алтын Урданың чәчәк ату чиры. Әйме. Бу чир үзбәк, җәнибәк һәм бәрдибәк хан дәверләренә туры килә, ләкин инде менә мин монда бәрдибәкне дә керттем. Чөнки менә бәрдибәктән башланып китә менә шушы гаугалы чир. Әйме. Менә үзбәк һәм җәнибәк, аның улы җәнибәк һәм идарә итү чирында Алтын Урда шундый зур үсешкә ия була. Әлбәттә, күп кенә яңа шәһәрләр төзелә, булган шәһәрләр чәчәк ата, сәүдә эше, һөнәрчелек, игенчелек һәм терлек асраучылык барлык өлкәләрдә диярлек үсеш күзәтелә. Әлбәттә, инде мәдәният өлкәсендә дә Алтын Урдада күп кенә билгеле галимләр була, чөнки Алтын Урдада сияси тотрыклык һәм менә шушы сияси тотрыклык беренче чиратта аңа үсешнең бер зур этәргече була инде, әлбәттә. Менә Җәнибек үлгәннән соң Алтын Урда тәхтенә Бәрдибәк утыра. Ул менә барлык якын туганнарын юк итә. Хәтта кайбер чыганакларда әйтелә, ул үзенең улын да үтерә дип. Әйме. Чөнки ул барлык менә шу Бату нәсел вәкилләреннән нәсел вәкилләренә шикләнеп карый. Әйме. Һәм аларны ул менә 12 Батый нәселе вәкилен юк итә. Һәм ләкин үзе дә озак идарә итә алмый. 1259 елда ул үлә. Кайбер тарихчылар фикеренчә ул агулап үтерелә. Бәлки менә теге Тайдулла тарафыннан. Аннан соң Бәрдибәк үлү белән Алтын Урдада гаугалы чир башлана, смутное время. Аны менә рус ел язмачылары Великое Замятня дип атый. Менә шушы чир якынча 20 ел дәвам итә. Менә шу 20 ел дәвамында Алтын Урда тәхтендә күп кенә ханнар алышына. Әлбәттә, аларның исемнәрен без хәзер атап тормабыз, чөнки монда тарихчылар арасында да бердәмлек юк. Ләкин менә якынча кайбер тарихчылар 18 ханны санап чыгара, кайберәүләр 26 хан дип әйтә. Ләкин менә алар тиз арада алмашынып торалар.
Һәм менә шушы чорны Алтын Урданың көнбатыш өлешендә, шушы чорда аеруча бер көчле, билгеле бер сәясәтче була, Мамай исемле, бәлки аны ишеткәнсездер, әйме, ул кайсы нәселдән була, бәлки Дамир әфәнде аның турында сөйләгәндер, әйме, ул билгеле Кыят нәселеннән була, әйме, һәм менә шушы Мамай, ул Бәкләрбәк була, Бәкләрбәк аның хатыны Бәрдибекнең кызы була, күрәс ул Гүрген, бу титул әйме Монгол империясында була безнең, һәм ул менә озак еллар дәвамында Алтын Урданың көнбатыш өлешендә, Ак Урдада, без аны Ак Урда дип атыйбыз, әйме, иң билгеле, иң көчле сәясәтче була. Һәм ул әлбәттә инде Алтын Урда тәхетенә дәгъва кыла алмый, чөнки Чингис хан нәселеннән булмый, ничек итеп ул идарә итә бу җирләр белән? Менә шу теге марионетка ханнарны, менә шу Чингис хан нәселеннән булган ханнарны куйдыра һәм алар белән идарә итә дип әйтсәк тә була. Һәм ләкин 1380 елда сезгә бу вакыйга билгеле инде, Куликов сугышы була, әйме, чөнки менә 70-нче елларның икенче яртысында Мамай белән Мәскәү, Бөек Мәскәү князы арасында каршылыклар туа, һәм менә шу каршылыклар нәтиҗәсендә 1380 елда сугыш була, Куликов сугышы, һәм менә шушы сугышта Мамай гаскәрләре тармар ителә, ул качырга мәҗбүр була, аны чираттагы ахыргы чиктә аны Токтамыш тармар итә, һәм ул Алтын Урда тәхетенә утыра. 1380 елда. Мамай турында бәлки сезгә сөйләгәннәрдер инде. Менә Токтамыш Алтын Урда тәхетенә утыру белән ул дәүләтне берләштерә, кабат берләштерә. Ике өлешендә Ак Урданы да, Күк Урданы да бердәм дәүләт булдыра, һәм кабат Мәскәү князын салым түләргә мәҗбүр итә, әйме, ясак түләргә мәҗбүр итә 1382 елда, ләкин 1390 елларда Токтамыш белән Тимер, Аксак Тимер арасында шундый каршылыклар барлыкка килә, нәтиҗәдә алар бер-берсе белән сугыша башлый. Нәрсә белән бәйле соң бу каршылыклар? Бу беренче чиратта икътисади сәбәпләр белән бәйле, әлбәттә. Монда менә шушы ике билгеле җитәкче, алар беренче чиратта менә шушы сәүдә юлларын контроль астында тотмакчы булалар. Башка сәбәпләр дә бар. Беренче чиратта менә шуны истә тотырга кирәк. Токтамыш ул Чингис хан нәселеннән була, Аксак Тимер ул Чингис хан нәселеннән түгел. Һәм Токтамыш Тимерланның яки Аксак Тимернең хакимиятен танырга теләми, аның истинлеген танырга теләми, һәм нәтиҗәдә алар арасында сугыш була, бәрелеш, әйме, беренче бәрелеш 1391 елда була, ул Кындырча елгасы буйларында, бездән ерак түгел, әйме, һәм менә шушы сугыш нәтиҗәсендә Токтамыш гаскәрләре тармар ителә. Һәм Аксак Тимер Алтын Урда шәһәрләрен яндырып, бәлки ул Болгарны да яндыргандыр, әйме, кире Сәмәркандка әйләнеп кайта. Ләкин Токтамыш моның белән генә тынычланып калмый. Ул менә Аксак Тимернең көч-куәтен танырга теләми.
ахыргы шиктә ул Кабат Аксак Тимер белән сугышларын башлый. Һәм 1395 елда инде Төньяк Кавказда Терек елгасы буйларында Кабат бәрелеш була. Менә Аксак Тимер һәм Токтамыш гаскәрләре арасында. Токтамыш Кабат тармар ителә һәм качырга мәҗбүр була. Аксак Тимер инде менә бу Алтын Урданың икътисади нигезен юк итер өчен ул менә Алтын Урданың шәһәрләрен яндыра башлый һәм барлык монда булган халыкны, һөнәрчеләрне әсирлеккә үз җирләренә алып китә. Аннан соң менә Сәмәркәндкә, әйме Урта Азия җирләренә Мәвәрәннәхр дип атыйлар кайвакыт менә шушы дәүләтне. Һәм менә шушы яулардан соң инде Алтын Урда икътисады, Алтын Урда шәһәрләре үзенең көч-куәтен кабат күтәрә алмый һәм алар инде менә булган көчен бер кайчанда кабат кайтара алмыйлар. Һәм аннан соң Аксак Тимер китү белән Алтын Урдада сәяси бәрелешләр башлана кабат. Менә шушы Токтамыш беренче чиратта ул Литва князьлегенә кача, Бийек Литва князьлегенә һәм Витовтка ярдәм сорап килә. Ни өчен аңа ярдәм, сезнең уйлавыгызча? Менә шушы Алтын Урда тәхтен кайтару өчен беренче чиратта. Чөнки ул менә качырга мәҗбүр. Алтын Урдада кем идарә итә? Тимер Котлык исемле хан идарә итә. Һәм менә шу Тимер Котлыкка каршы торыр өчен аңа гаскәр кирәк була. Ул менә Бийек Литва князьлегенә килеп төшә һәм Витовт белән сөйләшүләр алып баралар. Менә шу сөйләшүләрнең төп эчтәлеге нидән гыйбарәт? Беренче чиратта Витовт Токтамышка Алтын Урда тәхтен кайтаруга булышлык итә, Токтамыш үз чиратында аңа ярлык бирә, ярлык тапшыра. Шул чиратта теге Мәскәү князьлеге, Мәскәү җирләренә дә ярлык бирергә тиеш була. Менә шундый бер план була аларның. Ләкин бу план тормышка ашмый, чөнки менә Токтамыш татар һәм Витовт үз гаскәрләрен җыя һәм Ворскла елгасы буйларында бәрелеш була. Менә шу сугышта бер яктан Токтамыш, Бийек Литва князьлеге сугышчылары, алар арасында күп кенә урыслар да була. Шуны да әйтергә кирәк, сез беләсездер инде. Ул бит Бийек Литва князьлеге, ул күп өлеше рус князьлекләреннән торган. Һәм икенче яктан Тимер Котлыкның гаскәрләре һәм аңа Идегей, Бәкләрбәк Идегей булышлык итә. Һәм менә шушы бәрелештә Витовт һәм Токтамыш гаскәрләре тармар ителә. Күрәсез, бу сугыш Токтамыш өчен уңышсыз була. Һәм менә алга таба Алтын Урдада аеруча көчле шәхес булып Идегей була. Ул да Чыңгызхан нәселеннән булмый, ләкин ул менә Алтын Урданың бердәмлеген саклап калырга тырыша. Һәм ләкин 1419 елда ул вафат була. Чөнки Токтамыш үлгәннән соң аның уллары Идегей белән сугышып киләләр һәм менә шушы чираттагы бәрелештә ул үтерелә 1419 елда. Менә Идегейдән соң инде алга таба менә тарихта шундый билгеле шәхесләр булмый. Менә теге дәүләтне берләштерә алган шәхесләр булмый диярлек. Һәм менә 30-40 елларда бердәм Алтын Урда дәүләте яшәештән туктый. Монда инде мин теге аерым ханлыкларны гына
китердем. Әйме, менә сез игътибар итегез, 37-38 елларда безнең Казан ханлыгы барлыкка килә. Аннан соң шул ук елларны, 41 елны Кырым ханлыгы, аннан соң Нугай урдасы, Сибир ханлыгы, Үзбек ханлыгы, соңгылар булып Астрахан ханлыгы барлыкка килә. Әйме, һәм безнең кайчан ниченче елда Алтын Урда бөтенләй яшәүдән туктый, ул 1502 елда була бу хәл. Чөнки менә Алтын Урданың төп варисы дип әйтсәк, ул Зур Урда була. Менә шушы Зур Урда гаскәрләрен Шейх Әхмәт ханны Мәңгелегерей Кырым ханы тармар итә, шулай итеп Алтын Урда яшәештән туктый. 1552 ел. Әйме. Күрәсез, мөмкин кадәр кыскача рәвештә сөйләргә тырыштым. Әйме, менә бу Алтын Урданың кыскача сәяси тарихы. Әгәр дә сезнең сораулар барлыкка килде икән, мин аларга җавап бирермен хәзер. Сораулар бармы сәяси тарих буенча? 1502 ел. Мәңгелегерей гаскәрләре Шейх Әхмәт хан гаскәрләрен тармар итә, һәм Мәңгелегерей сарайга таба юл тота, сарайны яндырып китә, һәм чөнки менә шундый традиция булган. Менә кемнең кулында сарай, шул патша булып саналган. Аннарсы менә шундый бер кызыклы факт бар. Күп кенә илләр Явыз Иванны патша итеп танымаганнар. Әйме, менә шушы сарай хәрабәләрен үз кулына төшергәнче. Менә ул бит 52 елда Казанны яулап ала, аннан соң 56 елда, 1556 елда Әстерхан ханлыгын яулап ала, һәм менә шушы елларны сарай хәрабәләре аның кулына төшә. Шуннан соң инде ул барлык яктан да патша исеменә лаеклы була. Әйе, ул да Шыңгыз хан нәселеннән була, Гәрәй, Мәңгелегерей. Чөнки менә Кырымда идарә иткән нәсел, әйме, алар Гәрәйләр дип аталар. Әйме. Аның беренче ханы итеп Хаҗи Гәрәй була, әйме. Шулай итеп барлык ханнар да алар Гәрәйләр нәселе. Алар бер ара Казанда да идарә итеп алганнар, әйме. Һәм бу ханлыклар буенча, әйме. Токтамыш ханның Аксак Тимергә җиңелүе берничә тапкыр була, сәбәпләрен ике тапкыр була. Бу беренче чиратта Аксак Тимернең гаскәрләре бердәм, көчле, куәтле булу белән бәйле. Күрәсез, Токтамыш әлләни хәрби сугышчы сәләтләре булмаган, күрәсез санарда. Әлләни шундый бәлки әлләни көчле шәхестә булмаган дип әйтергә дәлилләр бар, әйме. Моның белән беренче чиратта аңлатып була, әйме. Аннан соң менә Алтын Урда, монда шул сәяси проблемалар, сәяси каршылыклар белән бәйле инде. Турында төрле фикерләр бар. Археологик казбаларда булганмы, булмаганмы, әкият кенәме? Минем белгәнемчә, бүгенге көндә инде тарихчылар аны кире какмый. Бу бәрелеш булган. Әлбәттә инде ул бәлки шул кадәр зур бәрелеш булмагандыр да, әйме. Теге менә гаскәр, хәрби тарихтан карасак, әйме. Ләкин рус халкы өчен менә идеологик яктан ул мөһим вакыйга булган. Казынулар алып барыла, һәм бүгенге көндә инде күп кенә менә шушы калдыкларга тап булалар. Алар менә дөрестән дә хәзерге көндә дәлили ала. Археологик яктан да бу бәрелеш булган. Чөнки анда менә теге ук һәм башка
әйберләрне табалар, менә шушы гаскәрләрнең кораллары белән бәйле әйберләрне алар менә дәлиллиләр. Бу сугыш булган. Мин үзем бу сугыш белән ризалашам. Минем фикеремчә ул булган. Һәм менә әйтәм бит кабатлыйм, соңгы археологик эзләнүләр моны дәлилли. Менә туктамыш ул бит ярлыклар язып калдырганнар. Ул ярлыклар Алтын Орда чыгымында ни телләрдә язылган? Шулай итеп, Әскәр әфәнде безне башка темага бурып китмәкче була. Әйеме, без әлбәттә менә игътибар итегез, бу дәүләт берничә йөз ел дәвамында яшәп килә. Әйеме, әгәр дә дәүләт шул кадәр озак вакыт яши икән, менә чагыштырып карагыз, Советлар Союзы ни бары 70 ел. Әйеме, Алтын Урда белән чагыштырыгыз, ул 250 елга якын яшәп килгән. Димәк, аның идарә итү системасы эффектив булган. Моннан тыш бу дәүләт айруча зур территорияларны биләп торган. Моннан тыш бу территорияда күп халыклар яшәгән, күп милләтле халыклар яшәгән. Алар менә бер дәүләт кысаларында яшәп килгәннәр, аларны буйсындырганнар менә берничә йөз ел дәвамында. Менә белгәнемчә, Дамир әфәнде белән сез дәүләт идарәсе системасын инде ачыклагансыз, әйме, хәзер бәлки теге эш делопроизводство русча әйткәндә, яки канцелярия культурасына без игътибар итербез. Менә баштан шуны әйтергә кирәк. Эш башкарма яки делопроизводство ул дәүләттәге сәяси культура белән бик тыгыз бәйләнештә бара. Әйеме, менә канцелярия культурасы ул дәүләт үсешенең бер чагылышы була. Әйеме, һәм кайчан ничек итеп менә шушы канцелярия культурасы формалаша, һәм аны чингизитская культура дип әйтәбез, әйеме, русча әйткәндә, монгол канцелярия культурасы дип әйтсәк тә була. Алтын Урдага килгәндә инде ул Урда канцелярия культурасы. Менә шушы культура ул 13-нче гасырның башында ук формалашып килә. Хәзер мин сезнең өчен слайд ачам. Чөнки монда менә татар теленә тәрҗемә итеп булмый бу культура, чөнки культура сүзе ул күп мәгънәле, әйеме, күп мәгънәле. Шул сәбәпле монда мин автоматик рәвештә куйганмын ахырсы. Вакыт. Менә 1204 елда Чингис хан менә Кытай чыганаклары буенча, монда Юаньши турында сүз бара. Кытай чыганаклары буенча 1204 елда Чингис хан, монда Тимучин гаскәрләре Найман ханы Таян ханны тармар иткәч, аларның кулына Таян ханның тамгачысы кулга төшә. Аны әсирлеккә алалар. Аннан соң бу тамгачыны Чингис хан Тимучин алдына китерәләр. Әле ул менә 204 ел бит, әйеме. Аны Тимучин алдына китерәләр, һәм ул аңа төрле сораулар бирә башлый. Әйеме, һәм аның исе акылы китә, нишләп син менә качкансың? Без бит синең хуҗаңны, синең ханны тармар иттек, син кая качырга уйлагансың дигән сорау бирә. Менә шушы Тататонга, аның исеме Тататонга була, кайберәүләр аны Татартонга дип укыйлар. Әйеме, Тататонга ул аңа ничек итеп җавап бирә. Чөнки мин
Таян ханның хезмәтчесе, мин аңа һәр вакытта тугры булырга тиешмен, әйме мин аңа хезмәт итәргә тиешмен. Һәм минем беренче төп бурычым менә шушы минем кулда булган тамганы саклап калырга. Тамга ул мөхер, яки нишан дип әйтсәк тә, әйме русча әйтсәк печать. Тамгачы менә шушы теге аңлаешлы булсын өчен печать сугучы. Әйме аның кулында менә шушы тамга була. Шуның өчен аны тамгачы дип атаганнар. Һәм менә шушындый җавап әлбәттә Тимучинга ошый, һәм ул аны үзенә хезмәт итәргә ала. Аннан соң әле менә шушы Тататонгага ул нинди эш куша, үзенең улларын, үзенең балаларын менә шушы язманы, язуны өйрәнергә әмер бирә, өйрәтергә әмер бирә. Шулай итеп, ул менә Чингис ханның балаларының тәрбиячесе дә була. Ул аларны укып язырга өйрәтә. Чөнки Чингис хан үзе ул укый яза белмәгән. Ләкин менә шушы тәҗрибәнең әһәмиятен аңлаган инде әлбәттә. Һәм менә шу тамгачыны үзенә хезмәткә ала. Менә шу Тататонга аңа барысын да аңлатып бирә, нәрсә өчен бу тамга кулланыла, һәм ничек итеп теге эш алып барырга кирәклеге турында аңа тәфсилләп сөйләп бирә. Әлбәттә бу практиканы Чингис хан үз алысында кертә һәм куллана башлый актив рәвештә. Шулай итеп, Монгол империясында рәсми язма буларак уйгур язуы кулланыла. Чөнки менә чыгышы буенча Тататонга уйгур була. Менә бу Монгол далаларында уйгырлар алар үзләренең белеме һәм укымышлылыгы белән аерылып торганнар. Һәм менә шу 1204 елда уйгур язуы кабул ителә. Һәм Алтын Урдага якынрак килсәк, әлбәттә инде менә шушы эш кагазьләрне тутыру эше беренче чиратта Урдада туплана. Әйме, чөнки Урда ул дәүләтнең баш каласы, әйтик төп баш каласы, әлбәттә теге Сарай шәһәрендә булган, кай вакыт анда хан яшәп килгән, әлбәттә кайсы җирдә хан, шунда ук аның түрәләре булган. Чөнки ул менә әгәр дә нинди булса да ярлык чыгарырга кирәк булса, нинди булса да әмер алар аның кул астында һәр вакытта менә шу хезмәтчеләр булырга тиеш була. Бәлки монда сезнең нинди булса да сораулар формасында бу материалны сезгә җиткерергәдер. Менә күрәсез, без хәзер дело производства, канцелярия культурасы турында сүз алып барабыз. Бәлки сораулар формасында җиңелрәк булыр сезгә кабул итәргә. Менә чөнки материал бик күп, вакыт бераз тыгызрак. Шулай итеп, хәзер. Баклап кына әйтә алмассыз микән, 1204 елда Чингис хан кайсы Тататонга кайсы уйгур кабилә белән? Ул үзе уйгур була. Уйгур һәм ул менә шушы Найман ханы Таян ханга хезмәт иткән була. Чөнки мин сезгә узган лекциядә әйткән идем, инде Монголия җирлегендә күп кенә теге сәяси бердәмлекләр булган, кабиләләр бердәмлеге. Менә шу кабиләләр арасында айруча Найманнар көчле булганнар, Кириитлар көчле булганнар. Бәлки аларда ниндидер теге дело производства чаткылары булгандыр бәлки. Чөнки менә күчмә тормыш ул теге эш кагазьләрен алып бару күздә тотмый. Ул теге көтүчеләр өчен кирәк нәрсә түгел. Нәрсәгә мин анда язырга, укырга, чөнки ул менә объектив нәрсә. Ул теге тормыш алып барганда әллә ни булышлык китерми.
ул кирәкмәнеш. Әйме, уку, язу біле. Мин анда үз тірлікні тіге асырым, әйме, әгер де санны білерге кирәк екен, тіге, бәлки тіге таяклардан инде булса да тіге меткалар ясап, сызымнар ясап була, әйме, булай, менә сәяси үзгәрешләр бару белән, әйме, менә дәүләт формалашу процессында менә шушы язуны куллану инде кирәк була. Һәм хәрефләр бәлки менә бу әйтик бит найманнар турында тигәл әйтергә ул авыр бүгенге көнгә кадәр бәлки алар монгол телендә сөйләшкәннәрдер, бәлки алар төркиләр булганнардыр, бәлки менә найманнар арасында күпчелек монголлар булганнар, бәлки аларның менә теге элитасы төрки телендә сөйләшкән шундый фараз да бар, әйме, күп кенә монголлар яки төркиләр алар ике телле булганнар, әйме. Мында тигәл әйтергә авыр, ләкин шуны әйтеп була, Тататонго ул ике телне әйбәт белергә тиеш булган. Чөнки ул менә Чингисхан белән дә сөйләшкән, әйме, бәлки Чингисхан үзе дә төрки телен аңлагандыр, әйме. Шулай итеп, ул менә монголларны өйрәткән, тора-бара бу монгол язмасы зур таралыш таба Чингисхан урдасында, һәм менә барлык эш кагазьләрен, хезмәт кагазьләрен, дәүләт кагазьләрен менә шу язмада башкарганнар инде. Хәзер Алтын Урдага якынрак килсәк, монда хәзер презентациягә нигезләнеп так, ярый, хәзер күбрәк безнең презентация белән ниндидер проблема барлыкка килде, ярый. Хәзер менә Алтын Урда. Алтын Урдада без беренче чиратта безне нәрсә кызыксындыра? Монда хәрби эшләр түгел, гаскәр белән бәйле эшләр түгел, беренче чиратта менә шушы дәүләт белән ничек итеп идарә ителгән. Менә шу гражданнар, гражданская служба дип әйтсәм, әйме, дәүләт хезмәте беренче чиратта менә акча һәм салым белән бәйле юнәлеш турында сүз барырга тиеш. Бәлки сезгә билгеледер инде, Алтын Урдада диван булган. Бәлки башлангыч чырларда ул башкача аталгандыр. Чөнки тора-бара менә шушы теге ислам дине таралу нәтиҗәсендә, моннан тыш шуны да әйтергә кирәк, Алтын Урдада төрле идарә системалары кулланыш таба, таралыш таба. Бу күчмәннәр идарә итү системасы һәм мөселман, гарәп, фарсы идарә итү системасы кулланылышта була. Чөнки менә Чингисхан кануннары буенча дәүләт идарә эшендә барлык эффектив ысулларны кулланырга тиешлеләр, әйме. Хәзер менә һәм менә шушы эшне кемнәр башкарганнарсың? Монгол империясында сәркәтипләр битекче итеп аталганнар, битекче дип аталганнар, әйме. Битекче ул чыгышы буенча бу сүз Кытай теленнән, ул төрки телләргә кергән, пити, пиет, яки менә татарча әйтсәк щук, пумала, әйме. Менә Кытай теленнән ул күрәсең төрки телләргә кергән, аннан соң шулай итеп битекче сүзе ул укымышлы, белемле кеше, сәркәтип мәгънәсендә бу сүз кулланылган. Менә барлык эш кагазьләрен төзүдә бакчылар, алар менә эшне башкарганнар. Һәм бакчылар моннан тыш аларны катип дип тә атаганнар. Хәзер менә бераз җыелып
в смысле, мне надо собраться. Ләкин тора-бара, менә шушы дәүләт аппараты үсү нәтиҗәсендә, шушы түрәләрнең саны арта. Әлбәттә инде битекчеләр менә шушындый эшләр белән шөгыльләнми башлыйлар. Менә шушы вак-төяк эшләрне алар бакчыларга тапшыралар. Димәк, менә шушы барлык эш кагазьләрен булдыру һәм аларны төзү бакчы кулларында була. Менә битекче Сәркәтип, ул әйтик хан янында аның әмерен тыңлый, әйеме? Кирәк икән барысын да язып бара. Ләкин битекчеләр алар үзләренең хәтерләре белән, укымышлылыгы белән аерылып торырга тиеш булганнар. Әлбәттә, монда теләсә нинди кеше битекче була алмаган. Чөнки Монгол империясында шул исәптә Алтын Урдада да менә шы кадрларны алар менә яхшы сайлап алганнар. Һәм менә иң булдыклы, иң сәләтле кешеләр генә менә шы вазифаларны үти алганнар. Чөнки бу бигрәк тә авыр һәм җаваплы эш булганнар. Монголлар алар бу эшкә әллә ни тыкшынмаганнар. Чөнки аларның төп эше ул сугышу. Алар яза укый белсәләр дә, бәлки аңа тыкшынмаганнар. Чөнки кешеләр бар, бу эшне башкаручы кешеләр бар, алар синнән дә яхшырак башкара, ни өчен бу эшне контроль астында әллә ни тотырга да кирәк булганнар. Битекчене билгели микән, аның алдында максатлар куелган, димәк, ул үз эшен тиешле итеп башкарырга тиеш. Ул эшне башкара алмый икән, әлбәттә инде башка кешене табалар һәм ул менә үз вазифаларын үтәргә тиеш була. Монда инде аның чыгышы, ул Аксөяк нәселеннәнме, монда әллә ни зур роль уйнамый. Беренче чиратта аның белеме һәм сәләтләре. Шулай итеп, битекче ул менә эшне оештыра, ул эш кагазьләрен тутыруны контроль астында тота. Бакчылар, менә Алтын Урдада бакчыларны, менә шушы бакчылар алар беренче чиратта монгол һәм төрки телдә эш кагазьләрен тутырганнар. Алар менә уйгур язуының белгечләре булганнар. Менә теге гарәп телендә тизегән, менә шу эш кагазьләрен тизегән кешеләрне бәлки катипләр дип атаганнардыр. Димәк, беренче чиратта бакчы, ул менә уйгур язуын белүче, язучы дип әйтсәм дөрес булмас, хезмәткәр. Шулай итеп, ничек итеп эш кагазьләре төзелгән. Монда да айрым бер кагыйдәләр булган. Теге айрым кагыйдәләр һәм Алтын Урдада төп язу материалы булып кагаз кулланылган. Бу кагаз бәлки төрле илләрдән китерелгән. Менә Алтын Урдада җиткерелгән мул юкмы, без аны әйтә алмыйбыз. Күбесенчә ул теге Урта Азиядан, Сәмәркәндтән беренче чиратта китерелгән. Айруча теге башлангыч чорларында Кытай кагазе дә билгеле булган. Моннан тыш якын Көнчыгыштан да, айруча Багдадтан, анда бигрәк тә сыйфатлы кагаз булган. Аны бәлки теге башка ил җитәкчеләренә хат язганда бәлки кулланганнардыр. Һәм инде 14нче гасырның икенче яртысында Европа кагазын актив рәвештә куллана башланганнар. Италиядан китерелгән кагаз айруча зур таралыш таба. Аннан соң менә һәм менә шушы документларны төзегәндә бакчылар кара кулланганнар, чернила, беренче чиратта кара төсле кара булган, черные чернила. Алар менә Алтын Урда документларына күз салсак, алар гади.
анда әллә ни бизәлешләр дә юк, әйеме. Чөнки бу Чингисханның бер таләбе булган. Анарсын шуны да әйтергә кирәк, менә Монгол империясы җитәкчеләре һәм Алтын Урда җитәкчеләре, алар үзен теге әллә ни зурлап, әллә нинди исемнәр кушмаганнар. Шундый гади генә булган. Әйтик, менә Алтын Урда ярлыкларына игътибар итсәк, анда нинди әмер Токтамыш сүзем. Коротко и ясно. Әйеме. Күрәсез, бу бер яктан менә ханның биеклеген ассызыклый. Шулай гади генә һәм шундый әмер бирелә. Әйеме. Менә ярлыклар турында әйткәч, ярлык нәрсәсең ул? Ярлык ул документ. Әйеме. Бу документлар алар хан тарафыннан бирелә торган документ беренче чиратта. Ул Алтын Урда ханның әмере. Әйеме. Алтын Урда ханның әмере ярлыкта чагылыш таба. Әйеме. Һәм менә бу ярлыкны әлбәттә инде бакшылар төзиләр. Бу ничек итеп ярлык кабул ителә. Әйтик, менә нинди булса да билгеле әмир яки бәк ханга мөрәҗәгать итә. Әйтик, хан риза була, һәм хан үз чиратында бәкләр бәккә яки вәзиргә әмер бирә. Вәзир ул бу эшне битекчеләргә яки бакшыларга куша, әйеме. Һәм бакшылар ярлыкның караламасын төзиләр. Шушы каралама яки черновик, әйеме, шушы караламаны вәзир карап чыгырга тиеш булган була. Әгәр дә монда әллә ни бернинди хаталар булмаса, әйеме, барысы да дөрес булса, иштәлеге дөрес булган ичракта, аны инде рәсми документ итеп төзи башлыйлар. Менә Алтын Урда ярлыклары юк, монда нишләптер минем болай гына күрсәтергә туры килә, хәбәрс кичерәйтәм дә. Менә бу Чингизлар канцеляриясында кулланган һәм төзелгән документларның бер мисалы, Гуюк ханның хаты, әйеме, һәм айрым монда тагын монда пайдзалар безнең. Юк, монда оригиналлар бар һәм копиялар, күбесенчә. Хәзер без Алтын Урда документларына килик. Менә бу әйтик нисхә, копия, Тимер Кытлык ярлыкның күчермәсе, дөресрәк әйеме, ул менә 14-нче гасыр ахырында бу документ төзелгән була һәм аның копиясын язып алалар. Монда без сезнең белән Токтамыш ханның ярлыгын күрәбез. Ул менә төсле рәсем, әйеме, һәм аклы караласы да аның, чөнки төсле рәсемен таба алмадым. Бу икесе дә Токтамыш ханның ярлыгы. Һәм менә шу ярлыклар алар тегәл бер формада булалар, күрәсез, алар бер-берсенә охшаш. Чөнки алар бер тәртиптә төзелергә тиеш булалар. Аларның менә тышкы күренеше белән тышкы күренешеннән аңлап булырга тиеш. Әйеме, бу теге дөрес документ, әйеме, күрәсез, анда тамгалар бар. Менә икенче иллюстрацияда бу Токтамыш ханның тамгасы, ул тамга ал тамга дип атала, әйеме. Бу тамгалар һәрбер ярлыкта куелырга тиеш була. Бәлки алар төрле төсле булалардыр, ләкин иң таралганы ал тамгалар була. Анда менә аның тәрҗемәсе дә
бу тамганың эчтәлеге, әйме монда язылган во имя Аллаха, анда бисмиллахи рахмани рахим әлбәттә язылган, әйме менә шушы Алтын Урда канцеляриясында төзелгән аерым бер документлар. Һәм менә шу дипломатик хатлар, аларны битикләр дип атаганнар, әйме. Һәм битикләр, хатлар, ярлыклар, алар беренче чиратта үзеннән, менә ханнан түбән торган шәхесләргә бирелгән. Әйме, алар менә шу документлар ярлык дип аталалар. Һәм менә Алтын Урдада канцелярия культурасы күрәсез зур үсешкә ия булган. Менә шушы катипләр яки бакшылар, алар төрле ысуллар кулланганнар. Менә шу документларны әзерләнгәндә төрле чаралар кулланганнар. Алар менә әйтик, монда күрәсез бер кызыклы табылдык. Бу каләмдән яки пенал русча әйтсәк, әйме, күрәсез, ул шундый гади булмаган формада ясалган, әйме. Ни өчен ул менә шундый формада? Менә теге озынча өлеше, анда каләмне урнаштырганнар. Каләм, менә кырыйдагы урында ул теге кара савыты, әйме, кара савыты, һәм ул күрәсең аны теге үзе белән җирткән бу бакшы, әйме, теге хан һәм Алтын Урда элитасы, алар һәр вакыттагыча, әйме, ат өстендә булган. Әгәр дә нинди булса да уй фикер икән, нинди булса да әмер бирергә кирәк, син һәр вакыт кул астында булырга тиешсең, әйме. Син менә барлык әмерләрне истә калдырырга тиешсең. Бәлки кайбер очракта алар теге язып та куйганнардыр, әйме. Һәм аннан шунарга да игътибар итәргә кирәк. Алтын Урдада менә өстәл, ул теге өстәл артында язу практикада булмаган. Менә монда безнең иллюстрациялар китерелгән. Игътибар итегез, ничек итеп язганнар, әйме. Алар менә бер кая да без менә монда рус монахларын күрәбез. Алар да күрәсез язганда өстәл артында менә өстәлгә куеп язмыйлар, игътибар итегез. Менә Алтын Урдада шундый ук хәл булган, чөнки бу урта гасырга хас нәрсә. Күрәсез, менә Алтын Урда документлары, алар имели форму свитка, тиргәк формасында булган. Әйме, менә шушы ярлыкларның размерлары төрле булган дип әйтеп булмый, аның озынлыгы төрле булган, ләкин киңлеге якынча бердән булган. Әйтик, менә бакшы, ул кагазда языр алдыннан кагазны тиешле итеп әзерләргә тиеш була. Әйме, чөнки менә әзерләнмәгән кагазда яза башласаң, кара ул агылып китә, әйме. Һәм әлбәттә син эшне башкара алмыйсың. Аны тиешле итеп әзерләргә тиеш кирәк була. Менә кагазны тиешле итеп әзерләгәннән соң, анда менә яза башлаганнар. Һәм документның озынлыгы документның эчтәлеге белән бәйле була. Әгәр дә документның эчтәлеге зур икән, аларны менә кагазны бер-берсенә ябыштырып, әйме, шулай итеп озын төргәкләр барлыкка килгән. Теге аерым документлар 2 метр озынлыкка кадәр җиткән. Бу гадәти хәл урта гасырлар өчен. Менә мисал өчен алыйк соборное уложениене, бәлки сез аның турында ишеткәнсездер, әйме. Бу 1649 ел. Соборное уложение, соборное уложениенең озынлыгы ничә метр? 309 метр. 309 метр, да? Мин ялгышмадым. Чөнки бу шундый традиция булган.
Әлбәттә, аның теге басма формалары да бар. Аннан соң әзерләгәннәр. Менә традиция буларак аларны менә шулай бер-берсе белән ябыштырып килгәннәр. Аннан соң шуны да шуңа игътибар итегез. Менә шушы тамгалар гадәттәгечә ябыштырылган җиргә басылганнар. Менә шушы. Менә сез аңлагансыздыр инде, ни өчен бу шулай итеп эшләнелгән. Чтобы предотвратить подделки. Шулай итеп, аннан соң айырым бер клейда, монда бит һәрбер клейны кулланып булмый. Ул теге саргаеп китә, әлбәттә, бу хан тарафыннан бирелгән ярлык икән, ул тиешле итеп ясалырга тиеш булган, анда ләни хата, бернинди хаталар булырга тиеш булмаган инде, әлбәттә. Һәм аннан соң ул документта каләм кулланганнар, документны язганда каләм камыштан ясалганнар инде, гадәттәгечә, аларны тиешле итеп очларга кирәк булган. Һәм менә Алтын Урда шәһәрләрендә археологик эзләнүләр нәтиҗәсендә менә шундый кызыклы табылдыкларга тап булалар. Бу күрәсез нәрсә икән, аңлыйсызмы, нәрсә бу? Әйе. Менә шу күрәсез каләмнәрне яхшы иттереп, чөнки аларны ташласаң, аларның очлары бызыла, бик тиз бызыла, һәм кабат теге аларны ясап утырырга кирәк була. Ул җиңел эш түгел, аеруча зур тәҗрибә кирәк, менә дөрес итеп очлар өчен. Әгәр дә син дөрес эшламыйсың икән, син тиешле итеп яза алмыйсың. Синең теге хәрефләр дөрес чыкмаячак һәм документ үз теге тиешле дәрәҗәдә булмый. Һәм әгәр дә инде менә шушындый әйберләр ясаганнар икән, димәк, менә шушы язма культурасы зур үсешкә ия булган. Монда инде безнең нәрсәләр китерелгән чернильницы, аларны теге каләм деваддар дип атыйлар кайвакыт. Менә күп кенә алар менә Эрмитажда безнең һәм дәүләт тарихи музеенда да бар. Менә шу. Аннан соң менә кабат менә шушы табылдыкка игътибар итсәк, менә бәлки менә шушы пеналны әйтик, бәлки аны битекче яки бакшы култык астына тагып куйган булгандыр. Әйеме? Менә күрәсез, әгәр дә ул теге далалар шартларында, ул бит әлбәттә инде тирмә эчендә язып булмаган. То есть юрты анда караңгы булган. Әлбәттә аңа теге тышка чыгып, тиешле теге ул менә җиргә утыра, һәм үз эшен башкара. Бәлки кичкенә генә истәл үзләре белән алып җиргәннәрдер. Әйеме, ул истәлне җиргә куя, һәм менә истәлгә кирәкле әйберләрен тизеп куя, әлбәттә һәм яза башлый. Әгәр дә кул астында шундый истәл юк икән, ул бит ничек язырга тиеш? Ул кагазны ала, әйеме, һәм менә шушы менә караларны ничек аларны башта катыралар, менә караны ясыйлар, аннан соң аны кыяш астында киптерәләр, үзләре белән җиртәләр. Әгәр дә кирәк икән, шушы караның бер өлешен алалар, менә шушы чернильницага куялар һәм бераз су салып аны шулай как бы разводили, әйме. Аннан соң инде күрәсез, аның каләме дә бызылмый, чөнки ул яхшы итеп җабылган, һәм менә ул су белән һәм аңа манып, менә култык астында күрәсез, бик тә уңайлы. Бер әйтик кагаз, менә ул кагазны тезенә куйса,
язып була. Мин язып карадым. Ул башта уйлыйсың теге ничек итеп шулай язып була инде, әйме? Әле бит матур итеп язырга кирәк. Һәм әгәр дә тәҗрибә булса, әллә ни авырлыклар юк. Күрәсең, ул менә шушындый шартларда язган, менә алыйк без каләмне, шул манып чернильницага шулай итеп язып, һәм бер бу ярлыкны әзерли алган. Менә шу барлык ул язып бетергәч, бу документның проектын дип әйтсәк тә була, бәлки аны бәлки визир укыган, бәлки бәкләрбәк укыган, бәлки битикче карап чыккан. Әгәр дә монда бар нәрсә дөрес булса, аннан соң инде тамга басылган. Тамга басылганнан соң инде аны менә теге рәсми рәвештә кешегә тапшырганнар. Һәм менә шушы ярлык бирү белән бер рәттән аннан соң аңа пайдзалар да тапшырганнар. Пайдза, күрәсез, кая монда безнең Юк, әлбәттә инде алар, менә сез теге Минихановны алыйк, Путин алар бит кулда куеп тормыйдыр инде, әйме? Чөнки хәзер безнең кешерәк начальникларда кул куеп тормый, хәзер теге шундый факсимиле гына бар, әйме? Монда инде әгәр дә син Алтын Урда ханы икән, мондый теге әллә ни зур булмаган эшләргә ул әлбәттә кирип тә тормаган инде. Моның турында Ибн Батута үзе дә сөйли бит. Менә сез карап чыккансыздыр. Ул анда яза, нәрсә ди? Ул теге он не вникает в такие подробности и всеми делами занимаются эмиры, да? Менә ул бит ул техник эш булган. Һәм мин сезгә әйткән идем, монда теге монголлар бу эш белән әллә ни шөгыльләнмәгәннәр. Һәм менә шу бер рәттән ярлыклар бирү белән менә шу пайдзалар да бирелгән. Пайдзалар, чөнки менә ярлыкларны бит аларны шилә үзең белән җыртып булмый. Алар теге җыртыла ала, җүешләнә ала һәм аларны бәлки каядыр саклап торганнар, үзләре белән менә шу пайдзаларны җырта алганнар. Металдан эшләнгән. Менә бу берничә пайдза сакланып калган. Бүгенге көнгә кадәр Алтын Урданың нибары 4 пайдзасы сакланып калган. Менә алар арасында Үзбәк хан пайдзасы, монда уйгыр хәрефләре белән монголча язылган. Монда эчтәлеген дә китердем мин. Менә ничек итеп язылган: силою вечного неба, милостью, величеству и могуществу, кто указу Абдуллы не покорится, тот будет виновен и умрет. Бу теге бүгенге көндә теге удостоверение белән чагыштырсак та була. Чөнки менә әгәр дә кешедә шушы пайдзаны күрсәләр, аның барлык әмерләрен үтәргә тиеш булганнар. Менә бәлки сезнең сораулар барлыкка безнең вакыт тәмамлана, әйме?